Ассаламу алейкум. Китабыбызды дәвам итәбез. Шейх Абдуразак ибн Абдул Мухсин Аль-Бадр дигән галимнең китабы дуга турында укыйбыз, кардәшләр. Аль-калимату фи фикхи дуа. 11-нче бит. Алла Тәала әйттек бит инде, әгәр кеше дуа кылмаһа, асыулана дигән хадис укыдык бит. من لم يسأل الله يغضب عليه. Кем Алла Тәаләнән һорамай, шуга Алла Тәалә асыулана. وهذا يفيد أن الدعاء حبيب إلى الله. Был хадис күрһәтә, дуга Алла Тәаләгә якын, күркәм, ярата Алла Тәалә дуганы. وأن الله يحب أن يسمع من عباده. Һәм Алла Тәалә ярата ишетергә үзенең кулларыннан, һәм артабан моны кызык сүзләр кулланылган, мунадатихи ва мунаҗатихи, сакыруларын, мөнәҗәттәрен, ягъни Алла Тәалә белән һөйләшү, хатта ва талабаху ва суалаху, талап итүен, шулай ялварып, үтенеп, илап, талап итүен, суалаху, һорауын, ва юхиббу минхум ан юлиху алейхи фи залик. Һәм ошо эштә Алла Тәаләнең кулдары ныкышырга тиеш. Илхах дигән сүз, кардәшләр, гарәп телендә ул ныкышу, нимәдер моны ныкышып эшләү, ныкышып исбат итү, теге күп тапкыр, 3, 7, 40 тапкыр бер үк нәмәне һөйләү, ул илхах дип атала. Менә шундый рәвештә без дуга кылырга тиешбез. Бер касан да уйламагыз, менә бер тапкыр һораным бит инде, тагы нимә, 3 тапкыр кабатларга. Юк, киресенчә, һез туктамай, күп итеп, көндән көн, азна, елдар буе кирәк буһа бит. Нимәлер һорарга тиешсез. Әлбәттә, без мәсәлән, ошо дөньяла тура юл, бөтен теге кирәкле нәмәләрне арымай, талмай һорайбыз бит инде. Менә шулай булырга тиеш. Тура юлдан айырма, миңа изге эшләр эшләт, минең киләсәк буынымда, балаларымда, yeğenләремдә бер мөшрик тә булмаһын. Көн һайын без һорарга тиешбез яхшы нәмәләр Алла Тәаләнән. Үзебезнең дөньябыз өчен һәм ахиратыбыз өчен. Артабан бында шигырь юлдары икәү бәйт дип атала бит инде. Бәйт дигән сүз гарәп сүзе ул. Менә шигырьнең бер генә юлы ул бәйт дип атала гарәпчә. Башкорт телендә бәйт дип икенче нәмә әлбәттә атала, ләкин бында шу ике бәйт китерелгән, ике шигъри юл. Аллаһу ягъдабу ин таракта суалаху ва бунайю адама хина юсалу ягъдабу. Аллаһ асыулана, әгәр һин унан һорауды туктатһаң. Адәм балаһы, әгәр унан нимәлер һораһаң, асыулана тибет. Бында ике төрле нәмә инде. Алла Тәаләнән әгәр һорамаһагыз, Алла Тәаләнең асуы көчле буласак. Әйттек бит инде бит моны иң тәүдә. Кем Алла Тәаләгә мөрәҗәгать итмәй, ялвармай, үтенмәй, димәк ул тәкәбберләнә. Кеше нисек корылган? Бер тапкыр нимәлер һораһаң, теге яратмай, 2 тапкыр һораһаң, ул әрләй башлай, 3-4 тапкыр һораһаң, бөтенләй дошманга әйләнәң дә уяң бит инде бит. Менә шулай корылган кеше. Алла Тәалә юк, улай түгел. Ибн Адама ягъдабу хина юсалу. Адәм балаһы, улы асыулана әгәр унан һораһаң. Ва иза касура алейхи касурал гадабу инда. Әгәр күп итеп һораһаң нимәлер, ошо адәм балаһынан, кешенән, уның асыуы ла көчле буласак. Әмма Раббул Азим, безнең Раббыбыз бөек, безне яратучы Субхана ва Тәалә, ул киресенчә, фа иннаху ягъдабу хинама ятрукул абду суала. Әгәр кул унан һорамай башлаһа, ташлаһа ошо эште, дуга кылмаһа, Алла Тәалә асыулана. Әлбәттә, ул теге Алла Тәаләгә мөрәҗәгать итмәгән, һорамаган
кешеләр нинди хәйр, изгелек булһын, мына күз алдыгызга китерегез. Йөрү ята берәй кеше бит, ул дуга кылырга уйламай да хатта бер касанда. Бәлки теге үзен тугандарын алдар өчен кайгы вакыт ошайтып утыралар бит. Мәҗлисләрдә булай бит инде кешеләр киләләр, гомере дуга кылмаган кешеләр, әйдәгез дуга кыл, машай. Ышана микән, юк микән, бармы уның иманы, аңлай микән ул ошо хәрәкәтнең нимә икән, без белмәйбез. Аңламайдыр ул күбеһе. Менә шулай бит инде, гореф гадәт бит. Колды койдык та утырабыз. Кай вакыт кулдарын коялар да шай, теге хихи хаха күлү утыралар. Бөтенләй кеше аңламай дуганың нимә икән. Булай ябай тормышта ул әлбиттә дуганың нимә икәнен дә белмәй кешеләр. Менә шуның өчен, кардәшләр, ошо китапты укыйбыз. Һез аңлагандарыгызды башкаларга да аңлатырсыз иншалла. Фатарку суал фихи наун минал истикбар. Алла Тәаләнән һорауды калдыру бит. Ошо эшне ташлау наун минал истикбар. Тәкәббирлектең бер түрі. Кәмә қала Аллаху Таала, шулай ук аятта әйтелгән, Алла Таала әйтә: "Ва қала раббукум удуни астаджиб лакум." Әйтте, һезнең Раббыгыз, сакырыгыз мине, дуга кылыгыз, мин һезгә җавап бирермен. Инналлазина ястакбируна ан ибадати саядхулуна җаһаннама дахирин. Миңа дуга, миңа гыйбадат итүдән үзләрен өстен күргән кешеләр җәһәннәмгә кәмһетелеп кертелерләр. Тей. Менә ошо аятта бит гыйбадат дигән сүз, кардәшләр, ул дуга. Чөнки башта әйтелгән бит инде, Алла Таала әйтте: "Сакырыгыз мине." Кем буны эшләмәй, ягъни гыйбадаттан, ошо гыйбадаттан үзләрен өстен куялар, димәк шулар җәһәннәмгә эләгәсәк. Кайфа ястанкифул абду ан дуаиллах ва ястакбир. Нисек тә кеше баш тарта ала Алла Таалага дуга кылудан һәм тәкәббирләнә. Ва хаҗатуху иля дуаи ва суали аъзаму хаҗа. Шул ук вакытта дугага һәм Алла Таалага һорауга уның хаҗаты иң бөек хаҗат. Был дөньяла булган кешенең иң бөек хаҗаты ул Алла Таалага ялвару. Кемдер был эштән баш тарта бит инде. Шул фәһуа фақирун фақран затиян иля Аллах. Һәм ул фақир, ягъни мохтаж, бер нәмәһе юк кешенең, тулыһынса Аллаһ Таалага ул мохтаж. Мин кулли ваҗ, бөтә яклап. Нисек карама кеше, менә хатта 1 миллиметрлык эштә лә Аллаһ Таалага кеше мохтаж. Гафу итегез, хатта төкереген дә йота алмай кеше. Әгәр Алла Таала кушмаһа, Алла Таала кушмаһа, рөхсәт итмәһә, ул төкереген йота алмай үлеп китер бәлки. Без секунд сайын Алла Таалага мохтажбыз. Нинди кеше ошо дөньяла, ошо планетала әйтә: "Мин 1 секунд Аллаһ Таала һез яшәй алам" дип. Шул кеше, кардәшләр, кафирга әйләнә, белеп куйыгыз. Кемдер уйлаһа, әйтһә, 1 секунд мин Алла Таала яшәй алам ул дип уйлаһа, әйтһә, ул кеше кафирга әйләнә. Димәк, без һәр секунд сайын Алла Таалага мохтажбыз. Ла гина лаху ан раббихи тарфата айн. Һәм Аллаһ Таалаһыз тора алмай кеше күз асып, күз йомгансыла. Тарфата айн. Менә күзне йомдык, астык бит. Ул секундта түгел, секундтан да әзрәк бит. Менә шул осырда ла, ошо секундтың әллә нисәнче өлешендә лә кеше Аллаһ Таалаһыз яшәй алмай. Вала лахза мин лахазатихи. Бер мизгелдә лә. Фақирун иля Аллах фи таами. Һәм ул мохтаж Аллаһ Таалага үзенең ризыгында. Фи таами. Фақирун иля Аллах фи шарабихи. Ул мохтаж Аллаһ Таалага үзенең исүендә, ризыгында, исемлегендә, исүендә. Фақирун иля Аллах фи либасихи. Үзенең теге киене алу халәтендә лә мохтаж. Киемгә лә мохтаж бит. Фақирун иля Аллах фи хидаятихи лаху
иля тарикил мустақим. Мохтаж кеше Алла Тәаләгә, уны Алла Тәалә ошо тура юлга юнәлтһен дигән. Ла ястақиму лаху динун вала дунья вала ахира илля битауфиқиллах ва маннихи. Һәм дин дә, дөнья ла, ахират та Алла Тәаләнең кушуы менән генә, Алла Тәаләнең бирелгән уңыш аркасында гына мөмкин диелә, кардәшләр. Шулай 12-нче биттең уртаһына килеп җиттек.